У одного волка сломана лапа. Он бедный хромает, здесь воет уже не знаем сколько часов. Бу күренешләр социаль челтәрләрдә 5 айлык басылып чыкты. Халык хайваннар яшәгән шартларны күреп шок катты. Табигатьне күзәтүче прокуратура Ярчалыдагы зоопаркны тикшереп чыкканнан соң җитди хилафлыклар тапкан. Шуннан соң җәнлекләрне законлы урыннарга күчерүне таләп иткән. Әле кичә генә монда җәнлекләрне чыннан да күчерү турында сүз бар иде. Кемнең кая китәсе өлешчә билгеле булды. Әмма бүген спорт мәктәбе карамагындагы зоопаркта килеп чыккан котлаулы эшкә Ярчалы җитәкчелеге алынды. Мэр города Наиль Магдеев поручил принять меры. Шәһәр мэры Наиль Мәхдиев тиешле чаралар күрергә боерды. Җәнлекләр уңайлы шартларда яшәргә һәм барлык кагыйдәләрдә үтәлергә тиеш. Шул вакытта хайваннар тулпар ат спорты мәктәбендә калсын өчен проект булдырырга кирәк. Ай-яй-яй, Кияр, ай умница, красавица. Ай-яй-яй-яй. Харап тора бит инде ул. Без бүген Тулпардагы зоопаркта булып кайттык. Җитәкчелек прокуратура кисәтүен алган шартларны җайлар өчен чара күрдек дип белдерәләр. Бар, бөтен әйбердә бар. Шулай симез булмаса бит инде. Аны тыңлап ятанчы киттереп. Аны уж доволен, уж ята. Җәнлекләр нинди шартларда яшәргә тиешсең? Моның өчен Казанның Замбези елгасы зоопаркына килеп карарга кирәк. Естественно, для животных. Хайваннар өчен тиешле мәйдан бина булдыру гына җитми. Уңайлыклар, хәрәкәтләнү җайланмалары ясау мөһим. Кеше дә буш фатирда гына яши алмый бит. Утырырга, ятарга җиһазлар да кирәк. Җәнлекләр бик сизгер. Бүгенге көндә шәхси зоопарк ясарга омтылучылар бар. Тик моның өчен законны үтәүдән тыш белем һәм акча да сорала. 2022 елдан барлык зоопарклар лицензия алырга тиеш булачак. Тиешле таләпләрне үтәү өчен 2 ел вакыт бар. Мәсәлән, әлеге арысланга көн сайын 6 килограмм ит кирәк һәм аның өчен уңайлы булган шартлар булдыруда мәҗбүри. Ә инде аның 20 сәгать йоклавын исәпкә алганда, аны асрау бер нәрсә түгел кебек. Ләкин барыбер куркынычсызлык ягыннан барлык таләпләрне түгел үтәргә кирәк. Бүген Ярчаллының Тулпар спорт мәктәбе карамагындагы зоопарктан арысланны Уфага, бүреләрне чабаксарга, кайбер җәнлекләрне Удмуртиягә алып китәргә тиешләр иде. Тик алар барысы да әлегә үз урыннарында калды. Хәзер шәһәр җитәкчелеге кушкан фәрманның тормышка ашуын көтәләр. Моның өчен өстәмә акча кирәк булачак. Димәк, аңарчы җәнлекләр хәзерге шартларда яшәвен дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Илшат Аюпов, Вадим Илларионов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.